Ассаламу алейкум, хөрмәтле дин кардәшләр. Безнең динебездә шундый күркәм бер сүз бар, шундый күркәм бер хикмәт бар. Әгәр дә синең хәлең авыр икән, хәле тагын да начаррак булган берәүне табып аңа ярдәм ит диләр. Сәламәтлеген кашады икән, сәламәтлеге синекендән дә начаррак булган берәүне тап та аңа ярдәм кулы суз диелгән. Һәм шул ук вакытта син бу эшне эшләп күбрәк теге кеше өчен түгел, үзеңгә ярдәм иткәнеңне аңларсың диелә. Барыбыз өчен дә менә шушы пандемияның әһәмияте сире шуннан гыйбарәттер дә. Ягъни шушы авыр чорда үзеңгә дә авыррак булган чорда башкага ярдәм итсәң, хәере бәлки күбрәк тә булыр. Шунысы үзенчәлекле ярдәм хәйрия фонды бу эшне мохтаҗларга ярдәм итү эшен инде җайлаштырган һәм безгә аларның тормыш юлы акциясенә кушылырга гына кала. Монда шулай ук фидия һәм фитр садакаларын да тапшырырга була. Аллаһ Тәгалә барыбыздан да кабул итсен.